Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Үз акчаларын кайтаручылар саны арта. Общая сумма выплат составит порядка, по нашим расчетам, около 2 миллиардов. Зыян күрүчеләр үз акчаларын ничек кайтара ала? Алия Хайретдинова белеште. Татарстанда эшче һөнәрләргә ихтыяҗ кайчан бетәр? 38 мең вакансия һәм без күрәбез, алар арасында шулай ук 70% ул һөнәр осталары. Фикерләрне Руслан Хөснетдинов та тыңлап кайтты. Сыйфатлы да булсын, балалар да яратсын. Кабирләр тәмле, кабирләре юк. Төрлечә. Мәктәп ашханасында нинди үзгәрешләр көтелә? Гөлназ Сәйфетдинова репортажы. 6 меңнән артык диодлы модульле яктырту чыганагы 20 миллион сумны янда калдырырга мөмкинлек бирә. В казанских поселках, да, действительно будет произведена замена, потому что большая цифра тратится ежегодно на электроэнергию. Энергияны экономияләүнең башка сулары хакында тулырак Рания Абдрахманова. Кыткаручылар Чаңсуга Татарстанда ел башыннан ут күздә 24 кеше үлгән. Бу узган елның шушы вакыты белән чагыштырганда 2 тапкырга артыграк. Соннарны бүген республиканың гадәттән тыш хәлләрне кисәтү буенча комиссиясенең планнан тыш утырышында игълан иттеләр. Янгында үлүчеләрнең күбесе исерек хәлдә булган. Саклык чаралары ничек көчәйтәчәкләр? Гөлназ Сәйфетдинова репортажы. 6 бакча йорты 2 мунча бер сарай күлгә әйләнә. Яшелүзәннең Октябрьский бакча кооперативында чыккан янгын бер нәрсәне калдырмый. Йорт хәрабәләре арасында 82 яшьлек ир-атның үле гәүдәсе табыла. 1 февральдә Апас районы Шәмәк авылында чыккан фаҗигадә 3 яшьлек баланың гомере өзелде. Әти-әнисе район үзәгенә кибеткә китә, сабыйларын өйдә бикләп калдыралар. Кайткач баланың үле гәүдәсен ишек төбендә табып алалар. Причиной пожара стала детская школа с огнем погибшими, условия, способствующие гибели послужило оставление родителями ребенка без присмотра, на столе лежала зажигалка. Ел башыннан 338 янгын чыга, аларда 24 кеше үлә. Республиканың 11 районында күрсәткечләр начарайган. Казан, Питрәш, Апас, Яшелүзән, Аксубай бу исемлекнең башында. От общего числа погибших это 8. Янып үлүчеләрнең 83% исерек булган, йоклаган килеш үләләр. 2 кеше физик мөмкинлеге чикле булу сәбәпле чыга алмый. 1 кеше янгыннан чыга, ләкин хафаланып кабат ут эченә керә. Кире чыга алмаган. 72-го года рождения, 70-го, 68-го, 90-го. В общем, все так здравомыслящие люди должны быть. Но не получается. Поэтому я районный комиссии по КЧС особое внимание, мы же говорили про это 1000 раз. Значит, вы не работаете в этом направлении, киваете просто и все. Күп балалар, социаль авыр хәлдәге гаиләләр, инвалидлар, ут, газ өчен бурычы булганнар, андыйларга игътибарны арттыру кирәклеген ассызыкладылар. Ялгыз яшәүче имканнарга газ җайланмасы, төтен үткәргечне ремонтлауда ярдәм итәргә, янгын турында хәбәр итү җайланмаларын урнаштырырга. Узган еллар 3 фаҗигадан саклап кала. Может, мы кого-то упустили на днях? Бәлки безнең игътибардан читтә калучылар да бардыр. Миңа Казанда яшәүче күрмәүче инвалид мөрәҗәгать итте. Фатирына янгын турында хәбәр бирү җайланмасы куймаганнар. Андый кешеләрне тагын бер кат йөреп карап чыгачакбыз. Белән эшне арттырасы, район комиссияләре вәкилләренә, авылларда җирле үзидарә җитәкчеләренә бурычларын кабат искә төшерделәр бүген. Профилактика, аңлату эшләре беренче урында кала. Гөлназ Сәйфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Кыткаручылар гына түгел, юл инспекторлары да тыгыз хезмәттә булачак. Иртәгә Татарстанда бу сезонның иң көчле карын вәгъдә итәләр. Тәүлек эчендә айлык норманың 3тән 1 кадәр явым-төшем булырга мөмкин. Бу кышның иң көчле кар бураннары декабрьдә, гыйнварда теркәлгән. Кайбер районнарда бүген үк буран чыгарга мөмкин, көчле җил көтелә, урыны белән кар кертләре. ЮХИДИ идарәсе игътибарлы булырга, юлга чыкканда һава шартларын исәпкә алырга киңәш итә. Без кузгалды. Февраль айыннан ТФБ финанс клиентларынан шулай ук Татфондбанк һәм Интехбанк кертемчеләренә акчаларын өлешчә кайтару өчен гариза кабул итә башладылар. Бу моңарчы акча алмаучылар. Зыян күрүчеләрнең һәрберсенә 500 мең сум түләнәчәк, әгәр дә янган акчасы шушы суммадан артыграк икән. Бу эш президент Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча башланды. Ярдәм көтүчеләргә хәзер нишләргә кирәк? Алия Хайретдинова белеште. Если у вас что-то не получится, звоните, мы вам поможем. Ярдәм фонды түли башлады дигән хәбәр кертемчеләргә өмет өстәде. Нина Игнатьева күп булмаса да тырышып үлемтеккә дип җыйган акчасын кайтару өчен фондка 2нче тапкыр килә. Ул 2 ел элек 73 мең сумын югалткан була. Я здесь второй раз. Беренче тапкыр гариза биргәндә кеше бик күп иде, ә хәзер эш тиз бара. Мин телефон аша язылдым. Ләкин әлегә бер нәрсә дә вәгъдә итмиләр. Сәрия Романова банкка авыру әнисенең акчасын салган була. Өмет бар. Үмітсіз түгел. Так что все-таки рәхмәт әйтәсем килә.
Хәзер алданучылар сафына ТФБ финанстан зыян күрүчеләр дә кушылды. Әлегә 378 кеше. Алар судларда оттыручылар. Хәзерге вакытта кертемчеләргә ярдәм итү фонды зыян күргән физик затларның 80%-на һәм юридик затларның 61%-на акчасын кайтарган. Барлыгы 500 миллион сум акча түләнде. Ярдәм белән 2500 зыян күрүче файдаланган. Акчаны кайтару өчен беренче адым гариза язу. Моның өчен фондка килү мәҗбүри түгел. Бары тик компьютер белән дус булу зарур. Ярдәм фонды сайтында шәхси кабинет булдырганнан соң гаризаны электрон форматта да тутырырга мөмкин. Гаризаны языр өчен бары тик паспорт кына кирәк булачак. Калган эшкәлекләрне фонд специалистлары АСВга запрос ясап, калган документларны тикшерәчәкләр. Интернет аша гариза язырга теләүчеләр күп. Соңгы көннәрдә алынган 93 гаризаның 70% шәхси кабинет аша бирелгән. Зыян күрүчеләргә хотя бы бер мәртәбә безнең фондка килергә кирәк була. Менә шул договорны төзү өчен кул куярга, аннан соң шул договор Мәскәүгә китә, агентство страхования вкладов. Аннан соң шул еклеме безгә фондка күчкәч, әлбәттә фонд зыян күрүчеләр счетына акчаны күчерә. Бу эшкә ким дигәндә 4 ай кирәк булачак. То есть, если у лица было 490 тысяч... Әгәр кемнеңдер 400 мең яисә аннан да кимрәк кертеме бар икән, аңа ул тулысынча кайтарылачак. Кертеме 700 мең булса, 500 меңне генә түләячәкбез. Хәзер бездә миллиард ярым сум бар, тагын 500 миллион кирәк. Республика безгә җир бүлеп бирүне исәпкә алып, кабат түләү өчен акча булыр дип өметләнәбез. Гаризаларны ел дәвамында эшкәртергә планлаштыралар. Нәтиҗәдә зыян күрүчеләрнең барысы да өлешчә яки тулысынча үз акчаларын алачак. Алия Хайретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Силеп кенә калмаячаклар күрсәтәчәкләр дә. Эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионатын ничек яктыртачаклары турында бүген Мәскәүдә сүз барды. Монда Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән килде һәм ВГТРК телеканалы җитәкчесе Олег Добродеев белән очрашты. Татарстан белән телеканал арасында эшлекле хезмәттәшлек урнашты. Сез республикада барган вакыйгаларны үз вакытында һәм ничек бар шулай итеп күрсәтәсез, диде президент. Шулай ук WorldSkills яңалыкларын телеэфирда күрсәтү турында сөйләштеләр. Олег Добродеев белдерүенчә, бу дөнья күләме әһәмиятле вакыйга. Хотел бы поблагодарить, на самом деле, у нас большая поддержка с вашей стороны. Татарстанның сәнәгать предприятиеләре төбәк җыелма командасын WorldSkills чемпионатына әзерләү өчен төрле җиһазлар сатып алуга 150 миллион сум артык акча биргән. Тик әлегә республикада эшче һөнәрләргә ихтыяҗ барыбер кала бирә. Эшче һөнәрләр елы вәзгыятьне уңаякка үзгәртә алырмы? Руслан Хисметдинов материалы. Илсур Зиннатуллин иртәнге 7-дән үк эш урынында. Монда сәнәгать өлкәсе өчен газ үткәргеч генераторларга двигательләр җыялар. Яңа гына диплом алган егеткә остазлары ярдәм иткән. Монда бик җаваплы эш һәм игътибарлы беренче урында. Технологияларны дөрес үтәсәң, бөтенләй бердә килеп чыга. Яшьләргә урнашкач та үзенең наставнигы була. Хәзерге вакытта Татарстанда 38 мең вакансия бар, шуның 69% эшче һөнәрләргә туры килә. Аеруча машинистлар, операторлар, сәүдә һәм сәнәгать өлкәсе вәкилләре җитешми. Әйтик, химия һәм нефть сәнәгатендә җиһазларны монтажлаучыларга 82 мең сумга кадәр хезмәт хакы тәкъдим итәләр. Белгечләр әйтүенчә, алдагы 7 елда Татарстанда 55 мең эшче кирәк булачак. Зур завод оешмаларга эшкә мәктәптән үк әзерлиләр. Казанда авиастрой районында КВЗ, вертолетный завод, ул берничә мәктәп белән эшли. Калган бөтен предприятиеләрнең берничә мәктәпләре бар. Соңгы 5 елда гына да эшче һөнәрләрне сайлауга терүче 88 проект гамәлдә. Быел мәктәп укучылары өчен тагын берсе сәнәгать туризмы өстәлде. Яшьләр төрле заводларның эшчәнлеге белән якыннан танышачак. Яшь үсмерләр 14 яшькә 18 яшькә кадәр алар бөтенесе дә профориентация курслары аша узырга тиеш. Чөнки без беләбез, бүген әти-әниләр күбесенчә алар фикереннән тора, кем булып эшләр аның бала, кая укырга бар. Шуңа күрә без профориентация проектларын бик нык элемтәдә эш бирүчеләр белән. Иң сәләтле егет кызларны WorldSkills чемпионаты тиздән Казанда җыячак. Сүз уңаеннан бүген илчеләрнең тулы исемлеге билгеле булды. Бу КамАЗ мастер командасы җитәкчесе Владимир Щагин, космонавтов Сергей Крикалев, ресторатор Аркадий Новиков, фермер кооперативын оештыручы Борис Акимов, рэпер башкаручы Ливан Горозий, алып баручы Александр Гудков һәм шеф-повар Константин Ивлев. WorldSkills халыкара чемпионаты Казанда 22-27 август көннәрендә үтәчәк. Республикага 60 илдән килгән меңләгән катнашучы 56 компетенциядә көч сынашырга тиеш. Бәйрәм мөхитен 3500 волонтер тудырачак. Руслан Хисметдинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.
Башка яңалыкларга ризык тәмсезме укучылар сайланамы, ата-аналар ашханәдәге ризык сыйфатыннан канәгать түгел. Шикаятьләрне җаваплы органнар тикшерә. Мәсәлән, узган елның октябрь аенда Роспотребнадзор белән берлектә үткәрелгән кайнар линиягә 80 кеше мөрәҗәгать итә. Шуларның 30% мәктәп ризыгы сыйфатыннан зарлана. Хәзер менюны үзгәртмәкчеләр. Бүген Казанның берничә мәктәбендә ата-аналарны һәм укучыларны да сораштыра башладылар. Авыз итәләр, тавыш бирәләр. Казанның 42-нче мәктәп ашханәсендәге көндәлек ризыкка бүген яңа сүз телде. Юкка түгел, әле күптән түгел генә монда укучылар кәтлиттән баш тарткан була. Балалар вообще яратмаганнар. И департамент шундый шамалап, нитеп, вывод ясап, нитеп, обратную информацию балалардан алып, шушы блюдо бөтенләй битергәннәр менюдан. Ит, тавык, балыктан 3 төрле кәтлит бүген үзгәртелгән рецепт буенча моны укучылар сизә. Тәме бүтәнчәзрәк бар инде шулай. Тәмлерәк шулай. Иң күп тавыш җыйган ризык мәктәп менюсына кертеләчәк. Ашамый икән бала аш кала. Мәктәптәге ризыкның тәмле дә, сыйфатлы да булырга тиешлеге көн кебек ачык. Әмма ашханәдә бирелгән ризыктан канәгать булмаучылар һәрчак булды. Кем өчендер аш суынган, кем өчендер кәтлитләр тәмсез. Ә менә ашамый калдырганың бармы соң? Бар, әзрәк кенә. Было то, что недостаточно маленький. Ризыкны аз салалар, суык була, камыр ризыкларын аз бирәләр дип зарланучылар булган иде. Минем кыз ашый үзе, ул мәктәпнең ресторан булмаганлыгын аңлый. Бывало такое, что, Кай вакыт ашханәдә төштән соң ризык калмый иде, кичкә кадәр булганда уңайсыз иде балаларга. Каядыр чыгып алып кергә туры килә иде. Хәзер Казандагы 160 мәктәпнең яртысына әзер ризыкны азык-төлек департаментыннан китерәләр, калган яртысы үз ашханәләрендә пешерә. Алар бөтенесе дә безнең технологиядә ничек язылган, шул инструкцияларны үтәп пешерелә. Безнең специалистлар баралар мәктәпләргә, тикшерәбез, карыйбыз, ни өчен ул тәмсез, дөрес әзерләгәннәрме. Зарланулар булган урыннарда ризык әзерләү барышын тикшерәләр, менюга үзгәреш кертәләр, әмма балык яратмаучылар күбәйеп, аннан баш тартмаячакбыз ди департамент белгечләре. Файдалы ризык турында бала белми, бу инде ата-ананың җитешсезлеге диләр. Гөлнар Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Татарстан районнары узган елга нәтиҗә ясый башлады. Бүгенге көндә чыгарылган кирпечләребез сатылып бара. Алексеевскийның көйүнешләре һәм сөйүнешләре турында Фәрүзә Мәҗитова. 6000-дән артык диодлы модульле яктырту чыганагы 20 миллион сумны янда калдырырга мөмкинлек бирә. В казанских поселках, да, действительно будет произведена замена, потому что большая цифра тратится ежегодно на электроэнергию. Энергияны экономияләүнең башка сулары хакында тулырак Рания Абдрахманова. Үлүчеләр арткан 2 өйләнешүченең берсе аерыла. Үзара салым буенча җыелган акча күләме кимегән. Алексеевский районы икътисади социаль күрсәткеч буенча 24-нче урында. Бүген республика районнары узган елга нәтиҗә ясый башлады. Алексеевский җирле совет сессиясендә премьер Алексей Песошин катнашты. Ул куйган максатларны Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Бер елга 42 миллион дана кирпич чыккан. Әлеге завод Алексеевскийның горурлыгы. Ачылганына 20 ел. Быел цехларны яңарту эшен тәмамлаганнар. Бүгенге көндә чыгарылган кирпечләребез сатылып бара. 70% чыгарылган продукцияны сатабыз республика күләмендә, 30% чыгарылган продукцияны күрше өлкәләргә чыгарабыз. Ала Ульяновск, Самара, Ижевск, Чебоксары, Оренбург. Заводта 172 кеше эшли, яшьләр күп. Уртача хезмәт хакы 37 мең ярым сум. Кирпечләрнең монда төрлесе бар. 1 ел элек яңасын чыгара башлаганнар. Ул менә шулай кул белән әвәләнә һәм тигез түгел кытыршы биналарга борынгылык төсмере бирер өчен кулланыла. Узган ел завод район бюджетына 73 миллион сум салым түләгән. Алексеевскийның икътисади социаль казанышлары һәм киенешләре турында район башлыгы җиткерде. К сожалению, существенное снижение. Күрсәткечләрнең түбәнәю күбрәк зур оешмалар белән бәйле Алексеевск Дорстрой һәм Мостовик җәмгыяте. Проблемалары күп әле. Зур предприятиеләрнең заказлары кимегән, сыер саны азайган, авылларны кардан чистартырга техника юк, су начар, ишек алларында юллар таушалган. Соңгысы хәл ителәчәк ди премьер. Я посмотрел ответ на вопрос по поводу дворов. Да, действительно, в 22
В малых городах, за исключением Челнов и Казани, мы выделяем 1 миллиард рублей на ремонт дворов. Районга Алексей Песошин кече һәм урта бизнесны үстерү бурычын куйды. Үз мәшгульләрне активлаштырырга чакырды. Алексеевский районынан Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Иктисади һәм иҗтимагый өлкәләр үсеше өчен Баулы районының да мөмкинлеге зур. Бу хакта бүген Алексей Песошин Баулыга шәкле сәфәре вакытында белдерде. Башта кунаклар райондагы металл кыю цехын карады. Аңа 2018 елда нигез салынган. Биредә электр үзәктән куа торган насослар өчен детальләр ясыйлар. Район советының хисап утырышында премьер җирлекнең республика һәм федераль программаларда актив катнашуын билгели. Тагын да зурак уңышларга ирешер өчен Алексей Песошин җирлекнең авыл хуҗалыгына, урта һәм кече бизнес тармагына зурак игътибар бирергә кушты. 8 ел эчендә Казан җылылык энергиясе тармагында 2,16 миллиард сум акчаны янга калдырган. Бу хакта бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Энергияны сакчыл куллану программасы аша башкаланың барлык күп фатирлы йортлары һәм бюджет оешмалары ут һәм су счетчиклары белән җиһазландырылган. Моннан тыш урамнарга диодлы яктырту системасы урнаштырыла. Утны сүндер дигән гыйбарәнең акча янчыгында ничек чагылыш табуын Рания Абдрахманова бәян итә. На Ледовой арене были заменены несколько рядов данных светильников. Бу Казандагы Боз сарае. Биредә энергияны янга калдыру технологиясе кулланыла. Бу исә ут өчен түләүне якынча 300 мең сумга киметә. Производится замена ламп. 26 декабрьдән Боз сараенда лампаларны алыштырдылар. Бу 764 яктырткыч. Алар электр энергиясын куллануны 66%-ка киметәчәк. Моннан тыш узган ел Казанның 16 бистәсе 117 урамында 1000 дәнәдә диодлы яктырткычлар куела. Казанның үзендә шундый 6 меңнән артык лампа бар. Бу елына 20 миллион сумны экономияле. Узган ел эчендә Казан светофорларына энергияны янда калдырырга мөмкинлек бирә торган диодлы модульләр куюны дәвам итәләр. Моннан тыш 29 светофорга чыгымнарны теркәп баручы махсус хисап җайланмалары урнаштыралар. Бу исә елына 2 миллион сумны экономияләргә ярдәм итә. Энергияны сакларга мөмкинлек бирә торган тагын бер тармак табигый газда эшләүче җәмәгать транспорты. Былтыр Казанга шундый 104 автобус кайтарыла. В 2018 году мы получили 37 автобусов. 2018 елда без газда эшли торган 37 автобус кайтарттык. Әлегә файдалары турында сөйләргә иртәрәк, алар эшкә кереште генә. Газ арзанрак инде анысы, тик ремонт кыйммәткәрәк төшергә мөмкин. Шәһәр бюджетына 2018дә иң зур экономия ясаучы тармак торак фонд, техник һәм икътисади мөмкинлекләр булган биналарда җылылыкны һава торышына карап килә Мероприятие по энергосбережению в жилом фонде. Торак фондта энергияны саклау буенча чараларга килгәндә, җылылык энергиясе буенча гына да 2011-2018 елларда эффект 2,16 миллиард сумны янга калдырырга ярдәм итте. Многогранная, важная работа. Күп кырлы мөһим эш бу. Беренчедән энергия ресурсларын экономияләп куллану. Бу безнең киләчәккә сакчыл карашыбыз. Икенчедән экологик тәрбия. Без үз артыннан утны сүндереп йөрергә өйрәтелгән буын. Хәзер әти-әни алдында яңа бурыч, чүп-чарны аерым җыярга өйрәтү. Шәһәр оешмалары да энергияны сакчыл куллану үстендә эшли. Әйтик, Казэнерго соңгы 3 елда 12 котельныйны төзекләндерә. Бу елына тагын 7,3 миллион сумны саклап калырга мөмкинлек бирә. Рания Абдрахманова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Кызлары Юлияны туганга сөенеп яшәгәндә гаиләнең аяз күкләрен кара булыт каплый, балага арка амиотрофиясе диагнозы куела. Юлияныга хәзер 1 яшьтә 4 ай. Тәпи-тәпи китү түгел, утыра да үрмәли дә алмый. Израиль табиблары кызны аякка бастырабыз дип ышандыра, тик дәвалануның бәясе шактый. 49 миллион сум кирәк. Гаилә киң күңелле кешеләргә ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Айгөл кызы Юлияныга шундый күнегүләрне көн сайын ясата. Кызның мускулларын шулай ныгытырга кирәк. У нее спинально-мышечная атрофия. Юлианада арка амиотрофиясенең беренче төре иң куркынычы. Тора-бара мускулларның көче бөтенләй бетәргә мөмкин. Башта аяк-куллар тыңламый, утыра алмый башлый һәм сулыш алу органнарына зыян килә. Бала сулый алмый, тончыгырга мөмкин. Юлиана сау-сәламәт булып туа. Ярты ел узуга әти-әнисе борчыла башлый, чөнки сабый хәрәкәтләнергә бер дә ашкынып тормый. Утырмый да, үрмәләми дә. Табиблар һәрбер бала төрлечә үсә дип юатсалар да, әни кеше неврологка мөрәҗәгать итә. Тикшеренүләр узгач кына диагноз куела. Мы являемся носителями. Безгә бу авыру нәселдән килә дип аңлаттылар. Димәк, миндә һәм иремдә әлеге геннар бар. Бу чиракта балаларның 25% шушы авыру белән туа икән. Минута может сидеть. Физик күнегүләрнең ярдәме бик зур ди Айгөл Солтанова, ләкин кызчык барыбер 1 минуттан артык утыра алмый. Махсус корсет кидерәләр. Юлияны бик шук бала, игрәсе, унисы килә, рәсемнәр ясарга ярата, ләкин бик тиз талчыга диянисе. Израиль табиблары Солтановлар гаиләсенә ярдәм итәргә вәгъдә итә. Хәзер 49 миллион сум акча җыярга кирәк. Исәп-хисап счетын һәм телефон номерын сез экранда күрәсез.
На сегодняшний день Бүгінгі күнде әлігі ауруны тоқтату яйса давалау мүмкін түгел. Шет ел хастаханаларда мускулларны нығыту үшін дарулар қолланыла. Тик Россияда алар әлі тіркелмеген. Һәм бу бик кыйбатлы препаратлар. У малышки есть еще Кызыбызның кайбер мускуллары эшли әле. Табиблар мондый диагнозлы балалар 2 яшькә кадәр генә яши диләр. Вакытыбыз бик аз калып бара. Кызыбызны аякка бастырырга ярдәм итүегезне сорыйбыз. Бала хәсрәте барчабызны шитләтеп үтсен диялар. Гаиләнең бер дә тупылдатып торган кызларын югалтасы килми. Шулпан Касымова, Ренат Сафин, Яңа гасыр каналы. 49 миллион әлеге суманы жию Султановлар гаиләсенең көченнән килми. Әни өйдә баланы тәрбияли, әтисе Сәүдә өлкәсендә эшли. Юлиана үз аякларына басып йөрсен өчен сез дә өлешегезне кертә аласыз. Игътибарыгызга банк картасы һәм телефон номерын тагын бер тапкыр тәкъдим итәбез. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Әйгәл. Кабат кар күп явачак диләр, кышкы спорт төрләре актуальләшердер, шулай бит? Инде чаңгыларны бүгеннән үк әзерләп куярга мөмкин. Кемнәр әле чаңгыга басмаган, безнең бу атна ахырында бөтен Россия күләмендәге чаңгы узышлары үтәчәк, масса күләм ярышлар. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Игътибар! 13 февральдан 24-на кадәр Мунча Торжественный театры Казанда 12 концертлар залында Телсез авыз дигән өр-яңа тамашасын күрсәтә. Безнең тамашаларда кабат күршик. Салават Фәтхетдинов концертларына рәхим итегез. 2 февраль Самара, 3 Ульян, 4 Саранск, 5 Кузнецк, 6 Саратов, 21 Әгреше, 22 Ижау, 23-24 февраль Түбән Кама. Марат Файрушин концерт белән сезнең шәһәрдә. 27 гыйнвар Алабуга шәһәре, 8 февраль Яршаллы Сарасады залы, 14 Әгреше, 28 Түбән Кама халык иҗаты йорты, 8 март Яңа Шишмә, 16 Әлмәт нефть сарае, 19 Шистай, 28 март Казан филармония, 13 апрель Яршаллы Сарасады залы. Ришат Тухватуллин 30 төтен дигән яңа концерт программасы белән сезнең төбәктә 7 февраль Шәмәрдән, 8 Биектау, 10 Чирмешән, 11 Яңа Шишмә, 12 Базарлы Матап, 13 Түбән Бәрәскә, 15 Питрәч, 16 Мамадыш, 17 Актаныш, 18 Менделеевск, 19 Нырлат, 26 февраль Бакалы, Яшиктәве 6+. Грандиоз концерт! Абделфат Сафин! 23 февраль Мәскәүдә, Казанда мартның 4-се, 5-се, 12-се, 18-се, 19-се, 25-се, 30-31 Чаллыда, Түбән Камада 10 апрель һәм Буа Саба Арчада Абделфат Сафин! В феврале Datsun за 79 тысяч рублей. И сигнализация в подарок. Да, практичный. Да, доступный. Да, Datsun. Марка на Чуйкова. Звони 4 пятерки 3 семерки. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. В автоцентре Марка на Чуйкова летние цены на автомобили Nissan. Успейте взять свой Nissan по цене прошлого лета. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Только с 9 января по 31 марта акции для пенсионеров. Цена на путевку всего 1290 рублей в сутки с лечением. Санаторий Ливади, Казань. Наркологический центр «Лотосмед». Комплексное лечение алкоголизма. Комфортный стационар, амбулатория. Татнефть-арена представляет 10 февраля. Встречай День влюбленных с Big Love Show. Полина Гагарина, Дима Билан, Ёлка, Мод, Артик и Асти, Макс Барских, Матранг, Звонкий и многие другие выйдут на сцену, чтобы поздравить жителей столицы Татарстана с праздником и подарить свои самые громкие хиты. Билеты приобретайте на tnatickets.ru. Кавказ, Урал, Сібір һәм Казахстаннан ең көчле спортчылар Түбән Камага җыелды. Онда ирекле көрәш буенча бөтен Россия күләмендәге ачык турнир оештырганнар. Катнашучылар саны быел 400-дән дә артып китә. 35 команда, 400-дән артык ең көчле катнашучы, Советлар Союзы спорт стасы меценат Ленар Гаянов призына узучы турнир елдан-ел күбрәк яшьләрне җәлеп итә. Быелгы турнирның яңалыгы бар. Монда үз төбәкләрендә җиңү яулаучылар гына чыгыш ясый. Күркәм гадәт буенча Казахстаннан да ирекле көрәшчеләр килгән. Мы уже это 3-й год приезжаем на турнир. Без монда инде 3-нче ел рәттән чыгыш ясыйбыз. Иң көчле спортчыларны алып килдек. Ярышның Түбән Кама шәһәрендә оештырылуы бер дә очраклы күренеш түгел.
Соңгы елларда мин әйтер идем, республикада гомумән көрәшне үстерүгә күп игътибар бирелә. Чөнки бу көрәш безнең ирекле көрәш, шулай ук менә грек-римский көрәш, алар бөтенесе дә олимпия программасына керәләр. Монда уңышка ирешкән яшүсмерләр киләчәктә республика һәм Россиянең Европа, дөнья күләм ярышларда да якларга мөмкин. Чабаксарда бу көннәрдә өстәл теннисы буенча Идел буе төбәкләре арасындагы турнир үтте. 200 якын катнашчы арасында Татарстан яшүсмерләр арасында беренче урында. Республиканың кызлар командасы көмеш медальләргә ия булды. Март ахырында Свердловск өлкәсендә Россия беренчелеге узачак. Татарстанның 8 өстәл теннисчысы ул ярышка юлламада алды. Татарстанның чаңгычылары да Идел буе төбәкләре арасында иң көчлеләр рәтендә. Бу көннәрдә Ижау шәһәрендә чаңгы узышлары буенча Идел буе төбәкләре арасындагы беренчелек үтте. Анда 17-18 яшьлек егет-кызлар осталыкларын күрсәтә. Спортчылар 10-15 чакрымда ирекле стиль белән классик спринт һәм эстафетада ярышты. Беренчелекнең ахыргы көнендә Татарстан кызлары 4-тәүләп 3 километрга узышу эстафетасында алтын медальләр яулады. Гомуми команда исәпләре буенча республика җыелма командасы 3нче урында. Безнең чаңгычылар Удмуртия һәм Пермь өлкәсенә генә оттырды. Әлеге ярыш Россия күләм спорт чарасына сайлап алу этабы да булып тора. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышның иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Данил Мастер компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Дорогая, я подарю тебе звезду. А может, лучше квартиру? С нами возможно все. Только в честь праздника Дня влюбленных. Квартиры в ЖК Приволжский со скидкой до 100 тысяч рублей. 561-08-81. Җаваплылыгы шикләнгән СМУ 12 җәмгыяте гашыклар көне уңаеннан 100 мең сумга кадәр ташлама бүләк итә. Приволжский трак комплексыннан фатир сатып алып, яраткан кешегезгә бүләк ясагыз. Телефон 561-08-81. Яндекс погода мәгълүматы буенча көнья көнчыгышта аязучан болытлы һава. Республикабызда аязучан болытлы һава төнлә урыны белән бераз кар явачак. Иртән кар бураны көтелә. Аязганда температура 30 градус тәшкил итә. Төнья көнчыгышта температура 13 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделеевскида болытлы һава. Ә менә температура әллә ни үзгәрми. Чәршәмбе көне дә урыны белән кар бураны вәгъдә итә синоптиклар. Төнья көнбатыш Орша, Кукмара, Балтачта иртәнге сәгатьләрдә урыны белән томан көтелә. Көнья көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр арта, температура бераз күтәрелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук кар явачак. Февраль айын җил һәм бураннар ае диләр халык сынамышларында. Шушы җилләр күңелегезне өшетмәсен иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Третий класс офтальмология клиникасы менә инде 20 ел күз сәламәтлеген сакларга ярдәм итә. Февраль аенда катаракта хирургиясе 38 мең, күзне лазер белән дәвалау һәм бер кылый күзне турайту 16 мең сумнан башкарыла. Клиника «Третий глаз». Мы ясно видим картину дня и предлагаем лучшее. Передовые технологии в современном лечении и диагностике глаукомы и катаракты. Коррекция зрения на уникальном японском оборудовании. Клиника «Третий глаз». 202-202-8. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авырса, доктор Оз клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тирә хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авырларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз. Доктор Оз федераль шелтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда кар явачак. Температура 10 градуска кадәр. Көнья көнчыгыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Һава торышы чыгарылышның иганәчесе Барымта клиникасы Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77.
Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77.